Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Россия президентын сайлауга бер күн калды. Рөстәм Миңнеханов бу хакта республика халкына мөрәҗәгать итте. Татарстан кызлары сугышчылар янына килеп җитте. Чираттагы гуманитар йөк партиясын хәрбиләргә тапшырдылар. Россия президентын сайлауга бер генә көн кала. Иртәгә 15 мартта сайлау участоклары эшли башлаячак. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов республика халкына мөрәҗәгать итте һәм аларны Россия Федерациясе президентын сайлауда актив катнашырга чакырды. Ул ассызыклаганча, бу көннәрдә ил халкы милләтләр киләчәге курсын билгеләячәк. Цитата. Хөрмәтле татарстанлылар, Татарстан Республикасы бүгенге көндә Россия Федерациясының терәк субъекты, гомум икътисадның төп күрсәткечләре һәм тормыш сыйфаты ягыннан алдынгы төбәк булып тора. Без планнар корабыз һәм ышанычлы адымнар белән алга барабыз, җитештерү өлкәсен заманча нигезгә күчерәбез, киң колачлы инфраструктура проектларын гамәлгә ашырабыз. Барлык социаль йөкләмәләребез үтәлә, гражданнарның шәхси үсеше, алар иҗади сәләтләрен тулысынча ача алсын өчен барлык мөмкинлекләр тудырыла. Татарстанда яңа объектлар сафка бастырыла һәм халык ихтыяҗларында файдаланыла торган мәйданнар, биналар, җәмәгать урыннары төзекләндерелә. Эшләнгән эшләребез күп, әмма әле башкарасы эшләребез дә байтак. Шуңа күрә ватаныбызның куәтен ныгытуны, республикабызның алгарышына ирешүне максат иткән юлыбызны дәвам итү гаять мөһим. Татарстан төрле милләтләр һәм конфессиялар арасындагы татулык, җәмгыятьнең тупланганлыгы югары дәрәҗәдә булу белән аерылып тора. Сынаулар чорында бу бигрәк тә ачык чагылыш таба. Хөрмәтле сайлаучылар, Татарстанда сайлау алды чоры уңай һәм тыныч вәзгыять шартларында узды. Бу исә халыкның сайлау культурасы югары булуын дәлилли. Иртәгесе көннән республика буенча барлык муниципаль районнарда һәм шәһәр округларында 2,7 меңнән артык тавыш бирү участогы ачылачак. Сезне һәрвакыттагыча актив гражданлык позициясе белән тирәнтен һәм җитди уйланган карар кабул итәргә өндим. Сайлауга килегез, гаиләгез белән килегез. Цитатаның ахыры. Татарстан кызлары Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты белән бергә махсус хәрби зонасында хезмәт итүче сугышчылар янына килеп җитте. Әлфия Кагогина хәрби частьларга 37 миллион сумнан артык суммага 120 тонна авырлыктагы чираттагы гуманитар йөк партиясын тапшырды. Чарада КАМАЗ Ошык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Сергей Кагогин да катнашты. Бу инде Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогинаның алгы сызыкка беренче генә сәфәре түгел. Сугышчылар белән мондый очрашулар инде яхшы традициягә әверелде. Бу юлы КАМАЗ Ошык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Сергей Кагогин белән берлектә дәүләт тәэмин итүенә өстәмә рәвештә 2 йөк машинасы, ярым тагмалы бер трактор, лонжероннар һәм дроннарга каршы саклагычлар әзерләү өчен 53 тоннага якын металл тапшырыла. Самое теплое, с теплом ваших близких женщин мы привезли вам вкусности татарстанские, наших гусей, чак-чак, конскую колбасу, много-много наборов. Очень хотим, чтобы вы сегодня вечером, завтра в своих землянках, своими сослуживцами, соратниками накрыли стол и перенеслись, как на крыльях счастья, к себе домой. Лозунг своих непросальный был, есть и будет оставаться. Вот, наверное, в какой-то степени все в нашей стране стремятся помочь армии, а мы просто не забываем наших ребят, пошел выполнять свой мужской и воинский долг. Моннан тыш хәрбиләргә 3 радиоэлектрон көрәш системасы, маскировка шелтәрләре, окоп шәмнәре, хатлар, туганнарының посылкалары һәм бүләк җыелмалары тапшырылды. Хотим выразить большую благодарность за помощь, за поддержку частичных мобилизованных, призванных на специальную военную операцию. То, что привезли, нам доставили наши посылки от наших близких, родных, все получили. И большое спасибо сказать своим близким, которые помогают, и всем неравнодушным, кто помогает частично мобилизованным, всем, чем могут. Мы это очень ценим, уважаем и вас всех очень любим. Победа будет за нами. Лилия Гатина, яңалыклар. Кар әкренләп эри, кояш тагында күбрәк җылыта, яз әкренләп үз хокукларына керешә. Шәһәрдәшләр яз килгәнен сизәләрме? Тулырак хәбәрчебез материалында. Кышкы кор бураннар артта калды. Чалы халкының күбесе яз исен сизгән һәм аның килүенә әзерләнә.
Еще как ощущаем. Главное, снег не надо убирать. Чистить дворы. Сама по себе, конечно, будет медленно, но будет таять. Ну, конечно, в душе у нас всегда весна. Я весенний человек, у меня день рождения 17 марта. Я вообще люблю весну. Тепло, хорошо. Дачи у меня нет, я езжу только все лето у подруги дачи. А так пока на даче работать не могу по состоянию здоровья. А так все нормально, слава богу. А подруга к даче уже готовится? Естественно, там уже рассада у нее, всякие цветочки. Так что нет, готовимся. Слава богу, зиму пережили. Рассаду посадили. Все, на дачу вчера на дачу съездили, грибы там немножко. Все. Готовимся, все нормально. Готовимся, да. Татарстан Республикасының гидрометеорология һәм әйләнә тирә мөхит мониторингы идарәсе белгечләре әйтүенчә, хәзерге вакытта һава торышы атмосфера басымы артуы тәэсирендә формалаша. Шуңа күрә ул тыныч. И вот в ближайшие дни, по меньшей мере до конца этой недели, в начале следующей недели, под влиянием, опять же, антициклона, такой характер погоды сохранится. Осадки мы в этот период не ожидаем. Что касается температур, то минимальная температура ночи составит -4, -9 градусов по Татарстану. Якын көннәрдә температура 0-дан 5 градуска кадәр җылы булачак. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитов, Артем Колесов, Яңалыклар. Уразда тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 5-нче көне сәхәр ашау төнге 3 сәгать 39 минутта тәмамланырга тиеш, авыз ачу вакыты 17 сәгать 35 минутка туры килә. Рамазан айының 1-нче 10 көне ул рәхмәтләр иңү көннәре булып санала. 2-нче 10 көне Аллаһы Тәгаләнең ярлыкавына ирешү һәм соңгы 10 көне җәһәннәмнән котылу көннәре булып исәпләнә. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.